Бисмилла. Әлхәмдүлилләһ, салату вассаламу аля расулилләһ. Ахирәт дәресләрен дәвам итәбез. Кыямәт галәмәтләренең зурларына кердек һәм без сезнең белән Дәҗҗал фетнәсеннән күчтек Гайсә галәйһиссәламнең килүенә. Чөнки Дәҗҗалның Гайсә килә, Дәҗҗал китә инде, как раз бергә туры киләләр. Шулай бит? Иң беренче Гайсә пәйгамбәр турында берничә сүз. Хәтта әнисе турында, әнисеннән башласак та була. Хәтта әнисенең әтисеннән башласак та була. Гайсә, урыслар Иисус дип әйткән, ул инде шул ук бер үк кеше турында сүз бара, алар аны Иисус дип әйтәләр. Мәрьям, ул Мария була инде. Хәтта аның руслар Мария дип әйтсәләр дә, ул инде аларның да борынгы телләрендә Мирьям, Мәрьям дип килә, шулай бит? Шуңа күрә аның дөресрәк исеме Мариягә карый да Мәрьям. Чөнки бар Мәрия башка. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хатыны бар иде, Мәрия. Мәрия Кыйптия дип тә килә хәтта. Ни, египтянка. Египтянка Мисырдан. Шуңа күрә Мәрьям ул Әл-Гыймран. Мәрьям бинт Әл-Гыймран дип килә бит инде, бинт Гыймран. Әл-Гыймран сүрәсе бар. Ул семейство Имрана дип килә, шулай бит? Ул заманда, әлбәттә, булды бик каты көферлек, Булды явызлык, кешеләр көферлектә булдылар, әмма булды кешеләр чыннан да гыйбадәттә, диндә бик каты торучылар булды. Һәм менә шуларның берсе Гыймранның гаиләсе булды. Гыймранның гаиләсе булды. Алар инде шулай гыйбадәттә иделәр һәм Мәрьямнең Әнисе, ул инде Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылучы изге хатын булды һәм ул э, мәчеткә, гыйбадәтханәгә шулай күп ирләрнең килүен күреп, шулар анда гыйбадәт кылып, шушы дин эшләрен алып баруларын күреп, аның күңелендә бер хыял бар иде. Э, бер изге ул тудыру. Һәм шул изге улны тәрбияләп үстерү. Һәм инде ул Аллаһтан дога кылды, сорады. Әлхәмдүлиллә, бала көтә башлады. Һәм ул бит инде Аллаһтан күп-күп сорады ул, шулай бит? Һәм инде өметләнде, ул булыр дип, ләкин кыз туды. Хәтта Коръәни Кәримдә э, моның турында Аятлар килә, Әл-Гыймран сүрәсе 30, 35, 36, 37 нче аятлар инде. Менә шуның турында укып карый аласыз. Һәм ул инде бик ничектер э, шулай сыкрап кына, кайгырып кына әйтте инде, бу бит бу бит кыз диде. Мин бит ул көткән идем диде. Чөнки ул инде өметләнде шушы улны тәрбияләп, ул, ул, ул аның улы динне куәтләүче шундый, гыйбадәт торгызучы, һәрвакыт шулай мәчеттә, гыйбадәттә булыр дип өметләнгән иде, ләкин кыз туды. Һәм ул аңа Мәрьям исеме кушты. Мәрьям. Ләкин ул әни белмәде, ничек Аллаһ шушы кызга бәрәкәт бирәсен. Һәм аның кызы Мәрьям, менә бу урыслар әйткән Святая Мария, шуның турында сүз бара инде. Мәрьям тәкъвалыкта, иманда, диндарлыкта, гыйбадәттә, инсафлыкта, изгелектә, нинди генә хәерле сыйфат булмасын, ул бик күп ирләрдән хәерлерәк булды. Бик күп ирләрдән хәерлерәк булып чыкты. Ләкин ул аны әле белми иде әнисе. Шулай бит? Әйе. Аллаһ Тәгалә Мәрьямне чыннан да бик зурлады. Аллаһ Тәгалә хәтта Мәрьямне тәрбияләү өчен Аллаһ Тәгалә аны тапшырды Зәкәриягә. Зәкәрия пәйгамбәр, Зәкәрия галәйһиссәлам, ансы да килә шул Әл-Гыймран сүрәсендә. Хәтта Коръәни Кәримдә әйтелә, Зәкәрия кайчан гына Мәрьямне янына керсә, Мәрьям гыйбадәттә, ә аның кырында гел ризыклар тора иде. Ягъни ашарга әзер ризыклар әзер иде. Шуннан Закария сорый иде, сиңа моны кем бирә соң дип. Каян алып киләләр моны сиңа дип. Мәрьям әйтә иде, моны миңа Раббым бирә дип әйтә иде. Ягъни менә шундый инде аның теге могҗизалары белән, шундый кәрамәтләр белән ул Мәрьям анабыз дип әйтсәк тә була инде, шулай бит? Мәрьям шундый изге хатын булды. Безнең гакыйда буенча Кешелек тарихында, в истории человечества дип әйтәбез, Иң изге хатын Мәрьям санала. Хәтта пәйгамбәребезнең Хәдичәсенә карый да, хәтта пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте бит, төрле хәдистә төрлечә килә, мәсәлән, дүрт э, ни хатын-кызларның да иң бөекләре дүртәү диде. Дүртәү диде. Шулай бит? Атады кемнәрне? Ә? Фатиманы әйтте. Хәдичәне әйтте, Хәдичә дидегез. Асия кем ул? Фиргаунның хатыны, әйе, һәм һәм Мәрьямне әйтте. Ягъни, э, әгәр дә тәртип буенча барсак, беренче Асия булды инде. Чөнки э, беренче яшәде Фиргаун заманында. Муса алейхиссәлам вакытында Асия булып чыга инде. Э, Мусаны тәрбияләгән. Шулай бит? Асияның бит баласы булмады. Һәм ул бик каты сорады, э, Фиргауннан да сорады, Алыйк әле дип, шулай бит? Ә теге башта елгага агызып җибәрде, баласы үлмәсен дип, чөнки как раз балаларны үтерәләр бит инде. Фиргаун бит төшендә күрде дә, шушы Бәну Исраил халкыннан чыккан бер ир егет, аның бөтен патшалыгын, бөтен өен алачак дип. Шулай бит? Һәм ул нишләде? Бөтенесен үтерегез диде. Һәм э, Мусаның әнисе куркып нишләде? Аллаһка тапшырды. Бишек белән агызды да җибәрде. Аллаһы Тәгалә суның теге ягында кем бас утыра иде? Нидә? Дворецта. Асия утыра иде. Һәм Асияның каршына бишек белән бала килде. Һәм ул нишләде? Фиргауннан кат-кат ялварып сорады аны тәрбиягә алырга. Тәрбия әле алай гына түгел. Ә, ничек булды? Аңа нянька эзли башлагач, ә, моны ишетте Мусаның апасы һәм килеп әйтте, менә анда бер хатын бар ди, ул аңа бик яхшы тәрбия булыр ди, һәм әнисен дә алдылар. Ягъни Аллаһ Тәгалә нишләтте? Фиргаунны хәләк итәсе баланы, кешене аның кулында үстертте. Шулаймы? Әйе, менә шуңа күрә Асия иң беренче. Аны Фиргаун э, исламны кабул иткәч, э, Асияны э, үтертте. Үтертте, ташлар белән бастырып, газаплап үтертте инде. Бу Асия. Икенчесе Мәрьям бин Гыймран, менә шушы без сөйләшәсе ханым дип әйтәбез инде. Аннары соң килә Хәдичә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хатыны һәм Хәдичәнең кызы. Шулай бит инде, пәйгамбәребезнең кызы Фатыйма. Менә шушы дүрт ул инде галәмнәрдән күтәрелгән иң бөек хатын-кызлар сана. Ләкин шуларның да, шуларның да иң зурлары, иң зурысы э, Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ул Мәрьям ди. Бөтен галәмнәрнең хатыннарыннан мин өстен кылдым Мәрьямне ди. Шуңа күрә менә бу да күрсәтә нәрсәне? Беренчедән, исламның гаделлеге. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Коръәни Кәримне үзе язган булса, яки әнисен әйтер иде, шулаймы? Яки башкасын әйтер иде. Юк, Гайсә галәйһиссәламнең әнисе Мәрьям иң изге булды. Шуңа күрә Мәрьям безнең өчен Святая Мария, чыннан да святаямы, юкмы? Ә, ул безгә чыннан да святая. Бу беренчесе булды. Һәм монда бик мөһим нокта бар. Мәсәлән, насаралар Бәлки Мәрьямне күтәрәләрдер Гайсәне тудырган өчен. Шулай бит инде. Ләкин без әйтәбез, юк. Ул Гайсәне тудырган өчен генә зур була алмады. Пәйгамбәребезнең әнисе пәйгамбәрне тудырган өчен генә зур була алдымы? Пәйгамбәрнең бит дәрәҗәсе зуррак Гайсәнекенә карый. Шулай бит? Җәбраил фәрештәдән зуррак? Юк. Шуңа күрә аны тудырган өчен генә түгел, ул үзе шундый хәерле иде. Ул үзе шундый таква, иманлы хатын булды, Мәрьям. Һәм Аллаһ Тәгалә Мәрьямгә, инде Мәрьямнең әнисе көткәндер бәлки, шулай бит, сорап-сорап, ялварып сораган улны бирде. Ләкин Аллаһ Тәгалә Гайсә галәйһиссәламне башка балалардан аермалы буларак, үзенең куәтен, үзенең көчен һәм могҗизасын биреп, нишләтте? Ир затыннан башка бирде. Ягъни, Мәрьям балага узды ирсез. Һәм чыннан да аның ире булмады. Аның ире булмады. Һәм бу тарихта бер шундый хәл, атасыз дөньяга бала килде. Әлбәттә, Адәм белән Хава әтисез-әнисез килделәр. Әмма Гайсә галәйһиссәлам ул әтисез килде. Һәм менә шушында аның кырында булган кешеләр икегә бүленделәр инде. Булды Бәнү Исраил халкыннан кайбер бәндәләр, алар әйттеләр, бу зинадан туган, бу уйнаштан туган, бу бу дәрәҗәсез, түбән дип мыскыл иттеләр. Ә икенче төркем нишләде? Алар инде бүгенге насаралар да дип әйтсәк инде, алар аны Аллаһның баласы дип әйттеләр. Ә без мөселманнар нишләдек? Без уртада калдык. Шулаймы? Без кимсетмибез, чөнки кем пәйгамбәрне кимсетә, ул кәфер. Кем дә кем пәйгамбәрне зинадан туган яки фәлән яки тегән дип пәйгамбәргә тел теш тидерә икән, бу Аллаһның диненә каршы чыга, ул кеше кәфер була. Алла сакласын. Шуңа күрә Гайсәгә, Мәрьямгә мөселман кешесе бер сүз каршы сүз әйтергә тиеш түгел. Мәрьям изге, Гайсә изге. Чөнки ул пәйгамбәр. Изге булмаса, Аллаһ аны пәйгамбәр итер идеме? Ә? Итмәс иде. Шуңа күрә алар икесе дә изге. Ләкин без уртада, без аларны иләһ дәрәҗәсенә куябызмы? Ә? Юк. Без әйтәбезме Мәрьямгә гыйбадәт кылырга дип? Юк. Без әйтәбезме Гайсәгә гыйбадәт кылырга? Юк. Алар гади кешеләр булдылар. Алар иң хәерле. Ләкин кеше халәтеннән алар чыкмадылар. Чөнки иләһ бер, Аллаһ бер. Аллаһ бер. Бүтән гыйбадәткә заек, лаек зат юк. Шуңа күрә без икесен дә таныдык, изге дип, ләкин гыйбадәт кылмыйбыз. Без аларга ялвармыйбыз, без аларга дога кылып сорамыйбыз. Без алар өчен дога кыла алабыз, Аллаһтан сорап. Ләкин без аларга үзләренә ялварып сорамыйбыз. Чөнки алар Аллаһының бәндәләре булды. Һәм Аллаһның бәндәләре, коллары булуга бик күп бик күп дәлилләр булды. Алар ашадылар, эчтеләр. Шул ук, мәсәлән, нидә, Инҗилдә килә аларның ашау эчүләре. Ә Аллаһ ризыкка мохтаҗмы? Юк. Кеше ашый эчә икән, Дәҗҗал турында мисал китердек. Димәк, ул бәдрәфкә йөри. Шуңа күрә Мәрьям дә бәдрәфкә йөрде йомыш үтәргә, Гайсә дә йөрде. Ә ничек инде иләһ, иләһ ничек иләһнең эчендә ничек нәҗес булсын, ул була алмый. Шуңа күрә аларның кеше булуына дәлилләр күп булды. Шуңа күрә без аларны зурлыйбыз, без аларны хөрмәтлибез, без аларны яратабыз. Чөнки әйткәнебезчә, Мәрьям иң изге хатын. Иң изге, Хәдичәдән дә изге, Фатыймадан да изге. Гайсә галәйһиссәлам Аллаһның пәйгамбәре. Ләкин аларга гыйбадәт кылмыйбыз. Без уртаны алдык. Шулай бит? Менә бу инде безнең гакыйдыбыз. Шуңа күрә без Гайсәне таныйбызмы? Ә? Таныйбыз. Без Гайсәне яратабызмы? Яратабыз. Марияны святая дибезме? Әлбәттә, святая. Ләкин ләм ялид вә ләм юлад. Моны никто не отменял. Аллаһ не родил и не был рожден. Аллаһ бер. Ул ир түгел, ул хатын-кыз түгел. Аллаһ бүленми иргә, хатын-кызга. Аллаһның Ва аннаху тааля җадду раббина маттахада сахибатан ва ла валада. Аллаһ Тәгалә аның бөеклеге ул үзенә хатын да, бала да алмады. Аның хатыны юк. Аллаһ ир-ат түгел. Һәм аның хатыны була алмый берничек тә. Ул бер. Һәм Аллаһның баласы да юк. Кемдер баласы бар дип әйтә икән, нигә аның бер генә бала? Безгә дә җитми әле бер бала. Шулай бит? Менә Аллаһ балаларны ярата икән. Менә шуңа күрә аны күп сөйләшергә була, безнең дәресебез ул түгел. Ләкин Аллаһ Тәгалә ләм ялид ва ләм юлад ва ләм якул ләһу куфуан ахад. Һәм беркайчан да Аллаһка беркем дә тиңдәш булмады. Шуңа күрә Алар кешеләр. Гайсә галәйһиссәламнең бу дөньядан китүе ничек булды? Аллаһ Тәгаләнең хикмәте белән Бәну Исраил халкыннан Гайсәне дошманга санап йөргән төркемнәр алар аны тотып кадакладык дип, үтердек дип уйладылар. Шулай бит? Ләкин Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә инкар итә. Нәрсә ди? Бу хәл булмады, ди. Алар, ди, Гайсәне үтермәделәр, ди. Алар Гайсәне кадакламадылар, ди. Распятие булмады, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәни Кәримдә. Һәм моңа дәлил, моңа дәлил Коръәндә аятлар бар. Ниса сүрәсе 4 сүрә 157 158 аятлар. Аллаһ нәрсә ди? Ва ма каталуху ва ма салабуху. Алар, ди, Гайсәне үтермәделәр һәм э, кадакламадылар. Менә болай күрсәтәләр бит инде аларны кадаклап куйдылар дип. Бу хәл булмады ди. Вәләкин шуббиһа ләһум ди, бу аларга шулай тыелды ди. Ягъни башка кеше булды ул. Гайсә сурәтендә. Әмма ләкин ул Гайсә булмады. Аллаһы Тәгалә аларга бирмәде. Бирмәде Гайсәне үтерергә һәм кадакларга. Вә иннәлләзинә ихтәләфу фихи ләфи шәккин минһу һәм кемнәр бу хакта бәхәс алып баралар, алар үзләре дә нәрсә? Шикләнәләр ди. Үзләре дә шикләнәләр ди. Ва ма ката һәм аятның ахырында ва ма каталуху якинан чынлыкта алар аны үтермәделәр ди. Шуңа күрә Гайсә галәйһиссәламнең үтерелүен ислам нишли? Танымый. Инкар итә. Һәм Коръәни Кәримдә моңа нәрсә? Ачыктан-ачык дәлил аятлар килә. Шуңа күрә безнең гакыйдыбыз, безнең инануыбыз нәрсә? Гайсә галәйһиссәламне алар үтермәделәр. Аларга ул күренде яки икенче бер анда төрле риваятьләр килә. Мәсәлән, аның бер шәкертенең кыяфәте килде дип, кыяфәтен Аллаһ бирде, Гайсәнең кыяфәтен дип тә килә, тугры шәкерте дип тә килә, анда килә, киресенчә, сатлыкҗанга Аллаһ Тәгалә бирде аның сурәтен дип, һәм кешеләр аны кадаклап, Гайсәне үтердек дип уйладылар ди. Ләкин Вама каталуху якыйнан, Аллаһ Тәгалә әйтә, хакыйкатьтә аны үтермәделәр ди. Үтермәделәр ди. Бәл, ә кая китте Гайсә? Бәл рафаахуллаху иләйх. Аллаһ ди аны үз янына алды ди. Үз янына алды ди. Ва каналлаху азизан хакима. Аллаһ гыйззәт иясе һәм хикмәтле булды ди. Шуңа күрә аның килүе дә могҗиза булды. Шулаймы? Гайсәнең китүе дә могҗиза булды. Гомумән, Гайсәнең могҗизалары бик күп. Бик күп. Һәм менә Коръәни Кәримдә килә, ничек итеп ул Гайсә галәйһиссәлам кошларны терелтә иде, ничек итеп Гайсә галәйһиссәлам авыруларны терелтә иде, хәтта булды кабердән чыгарды. Бер ананың кызы үлгәннән соң, Әнине күрде шул кабер янында басып торуын һәм шунда әни әйтте, яки син кабереңнән, кызым, чыгасың, диде, яки мин шушында күмелгәнче ятам, утырам кырыңда, дип, Гайсә галәйһиссәлам хәтта чыгарды аның кызын. Чыгарды, хәтта кызы кыямәт көне җиткән дип уйлады. Әйе, чөнки кире җан кайтып, кеше кабердән чыккач, нәрсә була бит инде? Кыямәт җиткән булып чыга. Ул хәтта шулай уйлады, хәтта килә чәче агарды дип аның. Чөнки кыямәт җитте дип куркып кала кызы. Менә шуңа күрә Гайсә галәйһиссәламнең могҗизалары күп булды. Күп булды. Әлхәмдүлилләһ, без аларны таныйбыз. Алар Коръәндә бар бөтенесе. Ләкин аның китүе дә могҗиза булды һәм Аллаһ Тәгалә аны алды. Алды. Һәм шулай ук Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва иннәһу лаилмул лиссаати фала тамтарунна биха ваттабиун хаза сиратун мустаким. Гайсәнең Гайсә ди, Ул кыямәт сәгате булып киләчәк әле, ди. Һәм монда сез кыямәттә шикләнмәгез һәм миңа иярегез, ди Аллаһ Тәгалә әйтә инде. Менә шуңа күрә Гайсә галәйһиссәлам ул кыямәтнең бер галәмәте булып киләчәк. Димәк, Аллаһ Тәгалә аны алды. Гайсә хәзер исәнме? Ә? Ул исән. Һәм Аллаһ Тәгалә аны дөнья бетер алдыннан нишли? Яңадан җир өстенә төшерәчәк. Әмма сорау, ул кем булып киләчәк? Аллаһның пәйгамбәре булып киләчәкме? Ә? Ни өчен? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм соңгы пәйгамбәр, ләкин Гайсә дә пәйгамбәр. Әмма ул килә, ничек килә? Һәрбер Ансы аңлашыла, аның пәйгамбәрлеге турында сүз бара. Ул Гайсә пәйгамбәр булып киләчәкме? Һәм пәйгамбәрлеген дәвам итәчәкме? Әллә гади кеше булып киләчәкме? Аны нимени? Лишатсаны? Ә? Монда хикмәт ничек? Һәрбер пәйгамбәр Аллаһы Тәгалә аңа пәйгамбәрлек вазифасын бирер алдыннан аның белән килешү төзеде. Һәм аннан ант вәгъдә алды. Әгәр дә көннәрдән бер көнне җир өстендә пәйда булса Мөхәммәд исемле пәйгамбәр, аның сыйфатлары бар үзенең, галәмәтләре бар, син шушы пәйгамбәргә иярергә тиеш буласың һәм үз пәйгамбәрлегеңнән нәрсә? Ваз кичәчәксең. Чөнки синең пәйгамбәрлегең нәрсә? Все бетте. Гамәлдән чыга. Ягъни яңа конституция килә, иске конституция нишли? Гамәлдән чыга. Синең пәйгамбәрлегең бетә. Башка пәйгам, бөтен пәйгамбәрләр бу антны бирде. Ләкин алар пәйгамбәребезгә хәтлек нәрсә? Яши алмады. Шулай бит? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә ди? Минем алдымнан килгән пәйгамбәр кем ди? Гайсә пәйгамбәр ди. Гайсәдән соң Гайсә белән пәйгамбәребез арасында пәйгамбәрләр булмады. Бетте. Әйе. Менә шуңа күрә нәрсә? Э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм соңгы пәйгамбәр, ул килде. Гайсә ирештеме бу заманга? Пәйгамбәрнең килгәнен? Юк. Күкләрдә бит ул исән. Һәм шуңа күрә ул нәрсә? Аның пәйгамбәрлеге бетте. Һәм ул киләчәк кемнең өммәте булып? Пәйгамбәребезнең өммәте булып, мөселман булып киләчәк. Кайсы мәзхәбтә булыр икәнен әйтә алмыйм. Әйе. Ләкин ул пәйгамбәребезнең өммәте гади мөселман булып киләчәк ул. Булды, аның пәйгамбәрлеге бетә. Һәм э, ләкин ул киләчәк. Шулай бит? Һәм хәдисләрдә моның турында күп хәдисләр килә, ләкин без инде бөтенесен карамыйбыз. Кыскача гына, э, иншалла, әйдәгез йөреп чыгабыз, йөреп чыгабыз. Э, хәдисләрдә килә, Гайсә галәйһиссәлам бик авыр заманда килә. Фетнәле заманда килә. Җир өстендә кем йөри? Дәҗҗал йөри. Дәҗҗал бөтен җиргә өлгерә. Дәҗҗал яңгырлар яудыра. Шулаймы? Җимешләр үстерә. Һәм Дәҗҗалның гаскәре туплана. Һәм без сезнең белән әйттек, Дәҗҗал үзенә гаскәр җыя. Шулаймы? Яшел чапаннар кигән, зиннәтләнгән кылычлар белән аның гаскәре, зур гаскәре булачак. Фарсы чапаннары кигән. Фарсы, персидский чапаннарда булалар. Бәну Исраил халкыннан аңа кешеләр җыелачак. Бик күп кешеләр җыелачак. Шулай бит? Һәм алар киләләр кайда? Иерусалимга. Һәм алар алалар Иерусалимны. Мөселманнарны шунда э, чолганышка калдырып, алар шунда керәчәкләр. Менә шушы авыр вакытта, фетнәле вакытта Гайсә галәйһиссәлам килә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, ул ди Димәшк шәһәре, Дамаск кайда әле ул? Сириядә. Ул элек-электән инде менә фетнәләр бара инде. Шулай бит инде Сирия. Ә, Димәшк шәһәренең Восток, көнчыгыш, була инде шулай бит? Көнчыгышта Ак манара дигән җиргә килер диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи Бу Табарани риваятендә килә хәдис. Һәм икенче бер хәдистә Абу Хурайра радияллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, минем белән Гайсә арасында пәйгамбәрләр булмас ди. Юк ди. Булмады ди. Булмады ди. Һәм ул ди төшәчәк ди. Аллаһ Тәгалә күтәрде, димәк төшерәчәк аны. Шулай бит? Ул төшәчәк ди. Һәм сез аны ди таныячаксыз ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Гайсәне сез танып алачаксыз ди. Ул ди урта буйлы ир булыр ди. Ягъни әллә ни кыска да, әллә ни озын да түгел ди, урта буйлы ир булыр ди. Э, аның э, тәне ак булыр ди. Ягъни кара тәнле булмый, шулай бит? Һәм аның ди өстендә шафран белән, зәгъфран. Шафран бар бит инде. Шафран белән буялган ике кием булыр өстендә ди. Ике кием булыр ди. Һәм аның башыннан яң, э, ни, яңгыр түгел, э, су тамчылары тамып торыр ди. Су тамчылары тамып торыр ди, э, ләкин башы юеш булмас ди. Гадәттә бит инде су тамчылары яңгырдан соң юешләнгәч тама башлый, шулай бит инде. Әмма аның башы ди нәрсә? Юеш булмас, ләкин күрерсез ди, тамчылар тамып торыр ди. Бу Әбу Дауд риваятендә килә. Кайчан килә ул? Ул килә иртәнге намаз вакытында. Монда инде мөселманнар туплыйлар гаскәр. Димашк шәһәрендә, Дамаскида шулай бит инде туплыйлар гаскәр. Кемгә каршы? Дәҗҗалга каршы. Шулай бит? Дәҗҗалга каршы һәм Алар саф, саф, саф булып тезелешеп басалар иртәнге намазга һәм камәт төшерәләр. Камәт төшерәләр, камәт бар бит инде. Без ирләрдә җәмәгать намазында Аллаһу акбар, Аллаһу акбар дип, димәк, имам каршыга чыкты һәм камәт төшерделәр. Шул вакыт э, Күкләрдән фәрештә, ә, фәрештәләр алып төшәләр Гайсәне. Ике фәрештә аны ике яктан тотып, алып төшәләр җиргә. Һәм имам аны танып, нишли? Артка чыга. Имамның урынын бирергә. Ләкин Гайсә нишли? имамлыкны алмый. Ягъни ул намазны Гайсә алып бармый. Шуңа күрә Ибн Мәҗә, Ибн Хузайм, Әл-Хаким риваятләрендә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, аларның ди башында, ягъни мөселманнарның башында бер тугры Аллаһыга тугры бирелгән бәндә булыр ди. Һәм э, имам ди, э, алар белән иртәнге намазны э, Алып барыр ди, һәм шул вакытта Гайсә ибн Мәрьям, карагыз, Гайсә ибн кем? Мәрьям улы Гайсә. Отчество юк. Шулаймы? Әнисе генә бар. Гайсә ибн Мәрьям килер ди. Имам ди, аны танып, аңа урын бирү өчен артка чигенер ди. Ләкин э, Гайсә аның җилкәсенә кулын куер ди һәм әйтер ди, намаз камәт синең өчен төште, намазны син алып бар дип әйтер ди. Ягъни имам булып басмас ди. Һәм шул вакыт имам намазны алып барыр ди. Менә монда инде шушы Даҗҗалга каршы әзерләнгәндә килә инде. Әзерләнгәндә килә. Ләкин әйткәнебезчә, ул нитмиме? Намазны алып бармый. Шулай бит? Алга таба. Гайса галәйһиссәлам иң беренче үзенең эшен нәрсәдән башлый? Ә? Хәзер нишли Гайсә боларны җитәкли. Менә шушы исән калган, э, иң тугры, иң ихлас булган, кешелек тарихында в истории человечества иң зур фетнәне үтеп баручы, үткән, үтә алган, каршы тора алган мөселманнар җыелды хәзер зур гаскәр булып, ул аларны җитәкләп э, чыгып китә, эзләп кемне? Дәҗҗалны эзләп китә. Иң беренче Дәҗҗалны эзләп китә. Һәм кая китә? Иерусалимга китә. Иерусалим шәһәренә китә. Чөнки Дәҗҗал ул шунда урнашкан була. Һәм пәйгамбәр Абу Умама радияллаһу анху тапшыра, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте. «Э, намаз беткәннән соң Гайсә галәйһиссәлам капкаларны ачыгыз дип әйтер ди. Ягъни э, Иерусалимга киләләр, намаз укыйлар һәм Гайсә галәйһиссәлам килеп, ачыгыз капкаларны ди. Иерусалимны япкан булалар. Шулай бит? Әйе, ачыгыз капкаларны ди. Һәм кешеләр ди капкаларны ачыр ди. Һәм ул анда Дәҗҗалны күрер ди. Шулар арасында Дәҗҗалны күрер ди. Һәм Дәҗҗал янында яшел фарсы чапаннарын кигән 70 мең Бәнү Исраил халкыннан гаскәре басып торыр ди. 70 мең кеше басып торыр ди. Һәрберсенең кулында зиннәтләнгән кылыч булыр ди. Менә кызык име, автомат та түгел, Калашниковы булмый инде боларның. Әйе. Димәк, бу нәрсәне аңлатырга мөмкин? Сугыш кораллары үзгәрәчәк. Үзгәрергә мөмкин. Менә хәзер бит инде коточкыч нидә теге какой-то лазерлар, ниләр күрсәтәләр бит инде кинода фантастика, аны әкрен генә тормышка ашыралар. Шулай бит инде. Ләкин монда кылыч булачак бөтенесенең кулында. Кылыч булачак. Менә. Һәм Дәҗҗал, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Гайсәне күргәч тә суга төшкән тоз кебек эри башлар ди. Һәм чабырга тотыныр ди. Чабырга тотыныр ди. Ягъни качып. Шулаймы? Гайсә галәйһиссәлам аны көнчыгыш ишектә тотып ди, үтерер ди. Үтерер ди, шул вакыт Аллаһ аның гаскәренә нәрсә? Хурлыклы җиңелү бирәчәк инде. Ягъни Дәҗҗалның гаскәре җиңеләчәк, җиңеләчәк. Икенче бер хәдистә килә, Аллаһның дошманы Гайсәне күргәч тә суга төшкән тоз кебек эри башлар ди. Әгәр Гайсә аны калдырган булса, тимәгән булса, ул эреп беткән булыр иде. Ләкин Аллаһ Тәгалә тәкъдирдә язды, Гайсәне, ә Дәҗҗал кем кулыннан үлергә тиеш? Гайсәнең кулыннан үлергә тиеш. Аның коралыннан үлергә тиеш. Шуңа күрә Гайсә нишли? Дәҗҗалны куып җитеп үтерә. Үтермәсә дә болай, ул эреп кенә бетә иде. Ләкин аны эзләп таба, аны куып җитә һәм сөңгесенең Сөңгесе белән кадаганнан соң, сөңгесенең очындагы канын күрсәтә. Ягъни, карагыз, ди, сезнең иләһегез, ди. Ягъни, сөңгене күтәрә дә, менә сезнең табынган иләһегез, ди, ул үлде, ди. Ә Аллаһ үләме? Аллаһ үлми. Аллаһ үлми. Хайюн ла ямут. Вә һуә хайюн ла ямут. Аллаһ мәңге тере һәм беркайчан да үлми. Ә Гайсә үтерде дә күрсәтте. Менә ул ди, сезнең иләһегез ди. Сорау куялар галимнәр, ни өчен ни өчен Дәҗҗал эри башлый? Монда әйтелә инде Гайсәнең Дыхание, сулышы, авызыннан чыккан сулыш ди, һәрбер эчендә көферлек утырган кешене үтерәчәк ди. Ягъни, әгәр дә кеше көферлектә икән, Гайсәнең авызыннан чыккан сулыш ул аны үтерәчәк ди. Шуңа күрә Гайсәнең сулышын тоеп, ул да кәфер бит. Ул нишли? Эри башлый. Ләкин инде ул аны эрергә бирми. Һәм монда хәдис Нәүвәс ибн Сам'ан радияллаһу анху әйтә, шул вакыт ди, мөсел хәдискә кайтабыз яңадан инде. Кассетаны әйләндерегез. Иртәнге намазда бастылар, камәт төште, намаз шулай бит бара. Шул вакыт ди Аллаһ Тәгалә Мәрьямне, Мәрьямнең улын җибәрер ди. Монда Гайсә дип тә әйтми. Мәрьямнең улын иңдерер ди. Ул ак манара дигән урынга Димәшк шәһәренең көнчыгышында ике киемдә булыр ди, алар ди сары төстә булырлар ди. Ну, шафран сары бит инде. Әй, сары төстә булырлар ди. Һәм ул ди шулай кулларын ди куйган булыр ди фәр ике фәрештәнең канатына ди. Ягъни менә шулай төшәчәк инде. Кулларын, учларын куйган булыр ди ике фәрештәнең канатына ди. Шул фәрештәләр алып төшерләр ди. Башын аска төшерсә ди, исә, басын, башын аска исә, аның башыннан э, тамчылар төшер ди. Тамчылар төшер ди. Э, ләкин э, башын күтәрсә ди, аның ди энҗе бөртекләре кебек тамчылар төшер ди. Ягъни башын төшергәч су кебек төшә инде, ә башын күтәргәч энҗе бөртекләре кебек тәгәрәп китер тамчылар ди. Әгәр дә бер кәфер ди, аның сулышының сулышын тойса ди, ул кәфер үләчәк ди. Бер кәфер аның сулышын тоя икән, ул үләчәк ди. Ләкин һәм аның сулышы ди, күз карашы кая кадәр җитсә, шунда кадәр таралачак ди. Ягъни кешенең сулышы бит инде кырында гына килә. Шулаймы? Ә аның сулышы ди, күз карашы кая кадәр җитә, шунда кадәр булды, булыр ди. Димәк, көферлектә калган кешеләр үләчәк. Шуңа күрә Дәҗҗал нишли? Аны күргәч тә үлә башлый, эри башлый инде. Бу пәйгамбәребезнең хәдисе. Һәм ул аны куып җитер ди. Дәҗҗалны Дәҗҗал эри башлар ди, ләкин ул аны куып җитер ди. Һәм Людда дигән урында, ишек янында ул аны үтерер ди. Һәм шуннан соң Аллаһ Тәгалә шушы Дәҗҗалдан саклап калган кешеләрне җыеп ди, ул аларны ди җәннәттә алар нинди урыннар алачакларын сөйләр ди. Гайсә галәйһиссәлам шуларны сөйләячәк инде ди. Шуннан соң тагын нәрсәләр була? Без беләбез, әле тагын бер фетнә килә зур. Дәҗҗалдан соң. Аннан да чөнки төймәләр таралып китә бит инде. Шулай бит. Ул әле Яҗүҗ Мәҗүҗ халкы киләсе бар. Бу кечкенә буйлы, бик күп, алар бөтен тау тишекләреннән чыгачаклар алар, агып дип чыга бит инде, шулай бит. Алар җир өстендә бозыклык кылачак, алар җир өстендә кешеләр үтерәчәк, хәтта алар шул кадәр күп булырлар ди, бер күлне эчеп бетерерләр ди. Бер күлнең суы бетер ди, алар эчеп бетерерләр ди, алар бик күп булачак. Әле алай димәгән, әйе, алар әле чыкмаган. Ләкин алар бар. Шуңа күрә нәрсә, әле ул кавымны җиңәчәк, Гайсә галәйһиссәлам, әле җиңәчәк. Шуңа күрә менә шушы фетнәләргә каршы ул торачак, әйе, ул торачак. Дәҗҗалны бетерә, аннары соң Яҗүҗ Мәҗүҗ халкы чыга, аның турында киләсе дәрестә иншалла. Алар бозыклык таратачак һәм ул дога кылып сораячак. Дога кылып Аллаһы Тәгаләдән сораячак һәм Аллаһ Тәгалә аларны һәлак итәчәк. Һәлак итәчәк, хәтта алар шулай өскә укларын атып, уклары менеп кире үзләренә төшәчәк инде, һәм үтерәчәк инде аларны. Шуннан соң Гайсә галәйһиссәлам җир өстен чистартканнан соң инде үзенең иң зур эшенә керәчәк. Ул кешеләргә динне өйрәтәчәк. Ул кешеләргә Аллаһның динен өйрәтәчәк. Әйе, Аллаһ Тәгаләнең динен. Анда килә инде хәдисләрдә, хәтта тәреләрне сындырыр дип. Әйе, сындырыр дип һәм дуңгызларны үтерер дип. Шуңа күрә әйтелә бит, мәсәлән, мөселманнар дуңгызны ашарга харам, ләкин ул дуңгызны үтерергәме, юкмы дигәч, әйтәләр, кирәкми. Ни өчен? Чөнки аны Гайсә үтерә дип әйтелгән. Ә Гайсә үтергәч, безгә үтерергә дигән сүз түгел. Шулай бит? Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аңа әмер иткән үтерергә. Без бит тәреләрне дә сындырмыйбыз. Ул Гайсәнең эше инде. Шуңа күрә дуңгызларын да ул үтерер дип килә. Һәм менә монда инде Аллаһ Тәгалә бик күп мал бирер ди, бәрәкәт бирер ди. Чөнки җир өстендә көферлек бетәчәк. Калачак хакыйкый дин. Кешеләр бер Аллаһка гыйбадәт кылачак һәм шунда Аллаһ бик күп бәрәкәт бирәчәк җир өстенә. Менә шушы авырлыклардан соң, Дәҗҗал, корылык, шулаймы? Анда бит инде кризис, Чын-чынлыклап, ничә ел бөтенләй бер нәрсә яумый, кешеләр хәерчелектә. Шулай бит инде. Аннары соң Яэҗүҗ Мәэҗүҗ. Менә шуннан соң Аллаһы Тәгалә җир өстенә бәрәкәт бирәчәк. Гайсәнең кул астында. Димәк, әле Гайсәнең эшләре күп әле. Гайсәнең эшләре күп әле. Шуңа күрә кайвакыт балалар кергәч, э, теге кычкырып йөриләр бит, Иисус воскрес дип. Мин әйтәм, у нас еще нет, мин әйтәм. Без әле көтәбез аны. Шуңа күрә э, Сахих Муслимда килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи Аллаһ белән ант итеп әйтәм диде, э, җир өстенә Мәрьямнең улы төшер диде. Һәм ул гадел Казый, гадел казый булыр, ди, һәм гадел җитәкче булыр, ди, тәреләрне сындырыр, дуңгызларны үтерер, ди. Җизья, ягъни ислам җирлегендә кяферләр яшәгәндә җизья түләгәннәр, аны бетерер, ди. Бетерер, ди. Һәм кешеләр, ди, үзләренең дөяләрен калдырып китерләр, ди. Ягъни карап йөрмәсләр, ди. Алар үзләре йөриячәк, дөяләр, ди. Кешеләрдән явызлыклар китәр, ди. Бер-берсенә карата дошманлык һәм көнчелек бетәр, ди. О, көнчелек бетсә, бетте инде дошманлык, шулаймы? Көнчелек бетәр, ди. Һәм кешеләр, байлар икенче берәүләргә акча тәкъдим итер, ләкин берсе дә алмас, ди. Берсе дә алмас, ди. Бу инде шундый бәрәкәтне күрсәтә. Аннары соң менә Яэҗүҗ Мәэҗүҗдән соң бит инде килә. Хәзер Яэҗүҗ Мәэҗүҗнең тәннәре ятып кала бит инде. Гайсә галәйһиссәлам дога кылып, Аллаһ Тәгалә кошлар җибәрә, аны киләсе дәрестә инде. Кошлар аларның тәннәрен алып китәләр. Аннары соң, хәзер бит инде җирдә кешеләр ятты, ниләр ятты, шулай бит инде. Аллаһ Тәгалә күк капкаларын ачып, яңгыр яудырачак. Менә бу Гайсә вакытында. Гайсә галәйһиссәлам Аллаһы Тәгаләгә дога кылыр ди, һәм Аллаһ ди, кошлар җибәрер, аларның муеннары дөя муены кебек булыр ди, алар ди шушы үлеп яткан тәннәрне алып китерләр ди, һәм Аллаһ теләгән җиргә алып китерләр ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә ди җир өстенә шундый каты яңгыр җибәрер ди. Ул яңгырдан ди беркая да кереп котылып булмас ди. Кемдер өйгә, кемдер чатырга керер ди. Бер җирдән дә качып булмас ди. Һәм Аллаһ ди бөтен җирне юачак ди. Ягъни юачак дигән сүз нәрсә? Чистартачак. Паклыячак. Әйе, һәм җир ди көзге кебек калыр ди. Чип-чиста көзге кебек калыр ди җир ди. Шуннан соң җиргә әмер бирелер ди. Үзеңнең җимешләреңне чыгар дип ди. Карагыз, күпме кризислар булды, күпме авырлыклар, сугышлар булды, күпме фетнәләр булды. Ниһаять, нәрсә? Җиңү килде. Шулаймы? Аллаһ Тәгалә әмер бирәчәк җиргә, үзеңнең җимешләреңне чыгар ди һәм кешеләргә бәрәкәтеңне татырга бир ди. Татысыннар синең бәрәкәтеңне, ди. Шуннан соң э, Аллаһ Тәгалә ди җир өстенә шундый бәрәкәт бирер ди. Карагыз. Бер гранат белән, менә гранат бар бит, анар. Бер гранатны ди, бер төркем кеше туйганчы ашар ди. Хәтта нәрсә ди? Бер гранатның кабыгының күләгәсенә кеше качып утырыр ди. Димәк, граната нинди зур була? Димәк, агачлар нинди зур була? Аны нәрсә? Күз алдына да китереп бетереп булмый инде. Менә шундый Аллаһ җимешләр бирәчәк. Сөткә килгәндә ди, Аллаһ сөткә шундый бәрәкәт бирер ди. Бер дөяне савып ди, бер төркем кеше туйганчы ашар ди. Бер сөт, бер дөянең сөте белән. Ә бер сыерның сөте белән бер кабилә туяр ди. Целый э, племя теге бер авыл туяр дигән кебек. Ә бер э, сарыкның сөте белән берничә гаилә туйганчы ашар ди. Ягъни карагыз, хәтта малларга Аллаһ нәрсә бирә? Бәрәкәт бирәчәк. Бу сахих Муслимда. Бу сахих хәдистә килә инде. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Гайсә галәйһиссәлам килгәч нәрсә бирә? Бик күп бәрәкәт бирә. Бик күп бәрәкәт бирә. Һәм чыннан да менә хәдисләр күп, аның турында хәдисләр күп. Мәсәлән, Гайсә галәйһиссәлам Гайсә ибн Мәрьям минем өммәтемдә ди, гадел җитәкче булыр ди. Һәм кешеләрне үз артыннан алып барыр ди. Кешеләр, ди, үзләренең моңа кадәр кайгырткан сарык һәм дөяләрен кайгыртмый башларлар, ди. Алар үзләре җөрүячәк. Чыгарып җибәрә, беркем урламый, беркем тими, беркем нитми. Кешеләр арасында үзара дошманлык һәм ачу бетәр, ди. Беркем бер кешегә дошман булмаячак, беркем бер кешегә ачу тотмаячак, бернинди дә андый әйбер булмый. Һәм нәрсә ди? Э, агуы булган хайваннарның Аллаһ агуларын алыр, ди. Мәсәлән, еланнар бар бит. Анда чаяннар, аларның агулары бетәчәк. Яд бетәчәк инде. Һәм сабый бала, ди, елан белән уйнар, ди, ләкин елан аңа зыян китермәс, ди. Менә нинди бәрәкәт булачак, хәтта асылда табигать ягыннан зыян китерергә кодрәтле булган елан, агулы елан балага зыян китермәс, ди. Шулай ук кечкенә бала, ди, арысланны яратыр, ди, ләкин арыслан аңа тимәс, ди. Димәк, урманнан арысланнар чыгачак, аларның тамаклары тук булачак, балалар арысланнар белән уйнап йөриячәк. Ә бүре, ди, көтүченең эте кебек сарыклар арасыннан чабып йөрер, ди. Димәк, бүрегә дә сарык нәрсә? Кирәк булмаячак. Кирәк булмаячак. Һәм Аллаһының җире, ди, шул кадәр тынычлык һәм иминлек белән тулыр, ди, бер савыт су белән тулган кебек, ди. Менә савыт су белән тулган кебек, җир өсте иминлек белән тулыр, ди. Бөтенесе бер диндә булырлар, бөтенесе бер Аллаһка гыйбадәт кылырлар, ди. Бернинди сугышлар булмас, ди. Һәм э, җир өсте, ди, ул бер э, көмеш э, тәлинкә кебек булыр, ди. Көмеш тәлинкә кебек булыр, ди. Һәм шул кадәр үзенең күп җимешләрен бирер, ди. Адәм галәйһиссәлам вакытындагы кебек, ди. Элек бит инде кешеләр адәм нихәтлек булган? А? 70 терсәк. Шулаймы? 70 терсәк булган. Әле безнең терсәк турында сүз бармыйдыр, бәлки. Димәк, бер 30-40 метр биеклектә булган. Димәк, кешеләр зур булгач, агачлар да нәрсә? Зур була. Җимешләр зур була. Шулай бит? Менә шуның кебек нәрсә? Адәм вакытындагы кебек э, кешеләргә ни, җимешләр күп бирелер ди. Һәм бер тәлгәш виноград ди, яки бер гранат ди, анар бер төркем кешегә җитәр ди. Ашап туярга. Һәм э, ул заманнарда бер үгез торыр шуның кадәр ди, ә бер атны шуның кадәр дирхәмгә алып булыр ди. Ягъни бәясе булмый инде. Бәясе булмый. Менә шулай иттереп Аллаһ Тәгалә җир өстен тутырачак иминлек белән, тынычлык белән. Э, менә тагын бер бу хадис э, Ибн Мәҗә, Хузайма, Аль-Хаким риваятләрендә һәм тагын бер хадис. Э, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, Гайсә килгәч ди, тормыш шул кадәр күркәм булыр ди, шул кадәр матур булыр ди. Аллаһ күкләргә рөхсәт итер ди, мул яңгырлар яудырырга ди. Ә җирләргә ди, рөхсәт итер җимешләрен чыгарырга ди. Әгәр дә орлыгыңны таш өстенә атсаң, таштан да тишелеп чыгар ди. Ягъни какой туфрак монда? Менә таш өстенә ыргытсаң, шул таш өстендә утырткан әйберең нишләр ди? Э, үсер ди. Һәм кеше ди, арыслан яныннан үтеп китер ди. Арыслан аңа зыян китермәс ди. Елан өстенә китереп басыр ди. Агулы еланның агуы булмас ди, аңа тешләмәс ди. Бернинди бәхәсләр, бернинди көнчелек һәм үзара ачу тоту булмас ди. Менә бу кайчан була? Гайсә галәйһиссәлам килгәч. Ну инде иң кызык сорау, ә күпме була ул? Әйе. Гайсә галәйһиссәлам 40 ел булачак. Әбу Хурайра радиаллаһу анху әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте ди, ул җир өстендә 40 ел булыр ди, 40 елдан соң вафат булыр ди. Әле бит ул үлмәгән. Шулаймы? Әҗәле җитеп, ул 40 елдан соң вафат булыр ди, һәм мөселманнар аны җиназа укып күмерләр ди. Димәк, Гайсәнең җиназасына барып, алар аны э, җирләячәкләр. Хәтта килә, ә ул биш вакыт намаз укыячак, хаҗ кылачак, хаҗ кылачак. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди, Мәрьямнең улы ди, Тәлбия әйтеп, Мәккәгә киләчәк ди. Мәдинәдән Мәккәгә киләчәк ди. Тәлбия нәрсә? Ләббәйк Аллаһумма ләббәйк дип хаҗга барып, менә шушылай хаҗ һәм гомрә кылыр ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә инде. Менә шуңа күрә Аллаһның рәхмәте, Гайсәнең килүе, ул инде бик зур җиңүләр, бик зур бәрәкәтләр алып киләчәк, иншалла, иншалла. Шуңа күрә без инде Гайсәне яратырга тиеш, Гайсәне без зурларга тиеш, ләкин иләһ урынына, иләһ дәрәҗәсенә куярга тиеш түгел. Ярар, киләсе дәрескә исән-сау булсак, иншалла, Яҗүҗ һәм Мәҗүҗне карап чыгырбыз һәм әкрен генә галәмәтләрне, бәлки өлгерсәк, икенче дәрескә бетерербез, иншалла, галәмәтләрне. Алтынчы яртыга, 17-дә 30-га, яме? Субханак Аллаһума бихамдик, шәһәдү ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.